Казаннан нурлы сәламнәремне юллыйм мин сезгә сер итеп кенә тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Әйе, дусларым, дөрес ишеттегез. Без бүген сезгә Казан шәһәреннән Уникс концертлар залыннан бик кызыклы, бик матур, бик мәхәббәтле тамашадан репортаж эшләргә килдек. Кемнәр дип кызыксынырсыз? Алар үзенчәлекле, алар кабатланмас, алар шундый хислеләр, алар шундый матурлар, алар шундый мәхәббәтлеләр һәм талантлылар. Алмаз Мирзаянов һәм Зөлфирә Шайдуллина Мирзаянова гаиләсенең бүген бик матур концерты. Әйдәгез, якынрак килегез. Репортажны сезнең өчен без башладык бергәләп. Хөрмәтле дуслар, мин бит инде бүген генә килдем Уфа шәһәреннән Казанга име. Артистларыбыз рәхәтләнеп, үзләренең репетицияләрен ясыйлар, ә мин үз чиратымда рәхәтләнеп, аларны күзәтеп, менә моннан гына сезгә репортаж эшләп алырга булдым әле. Эй, матур, кабатлылар, әйтерсең чын концертның үзендә утыраммы ни? Бу чын мәгънәсендә, чынлап та бүтән күңелен, бүтән күзәнәген тырышып, салып, әзерләнгән тамаша, дуслар. Башкача булдыра да алмыйлар алар. Чөнки алар Алмаз һәм Зөлфирә Мирзаяновлар. Саумысыз, хәерле кишләр. Хәерле кишләр. Сез Рифат, бу тамашага нинди теләкләр белән килдегез? Зур теләкләр белән килдек. Бу безнең җан дуслар, булар безнең коллегалар гына түгел, булар дуслар, гаилә дуслары. Беренче Зөлфирәнең туган көне белән котлыйбыз. Анарга исәнлек, саулык, сәламәтлек, иҗади уңышлар. Аларның менә бүгенге шундый уңышлы, бу Казан бит, бу Уникс бу шундый тулды дигән, чтоб бер 2 елдан, бу харанчик. Ерунда бит, менә 10 көн, 15 көн куябыз Уникс залларында дип сөйләрлек насыйп булсын. Шундый теләкләр кабул булсын. Шу Зөлфирә безнең икенче бала булып дөньяга туды инде. Ул Малай көткәнсездер әле. башта малай көткән идек. Аннан инде кыз булганына бигрәк тә сөендек, куандык. Ләкин менә шул малай көткәнгә әтисе бик көтте инде малайны. Әллә шуңа шунда безнең әзрәк малайшарак булды инде Зөлфирә без кичкенә вакытта. Аннар инде менә үсә без аның белән бергәләп менә шушы Уникс залларына инде конкурсларга килә торган идек. Мен аны гел җитәкләп, әйдә кызым дип һәр вакытта да җилкендереп, шушы конкурсларда ашкындырып җирттем инде. Ул башта җырларга әле мин җырламыйм дип йөргән иде. Врач буласым килә дип. Инде хәзер аннары инде өйрәнеп китте, конкурсларда йөри. Урыннар алды, уңышларга иреште. Халыкның инде менә шулай сәхнәләрдә чыгыш ясаганда халыкның алкышларын туя башлады. Һәм менә шулай музыка уку йортына да керде. Һәм шуны тәмамлап чыгып инде менә үз тормышын шушы музыка белән бәйләде. Монда шундый күңелле мөхит дуслар байлы безнең шундый гримерка дип әйтәсе килмәй, әйтерсең монда шундый күңелле бер банкет залы. Менә безнең Зөлфирәгә безне котлыйлар, бүләкләр алып килгәннәр. Нәрсә телисез бүген Зөлфирәгә? Чын күңелдән Зөлфирәгә исәнлек, саулык. Рәхмәт. Гаилә бәхете һәм җырлары, матур җырлар тагыда күбрәк. Амин, рәхмәт ясын. Бергәләп озын-озак иттереп сәхнәләрдә эшләргә ясын. Алла бирсә барыбызга да рәхмәт ясын. Бик рәхәт кешеләр, икесе дә Алмаз да Зөлфирә дә бик зур рәхмәт сезгә. Бик талантлы кешеләр. Аларның мин бер генә сүз әйтеп китим әле. Аларның шуның кадәр талантлы уллары Айрат Закиров безнең командада быел саксофонист булып эшли башлады. Аллаһка шөкер. Біз инде ул безнең музыкантларыбызны башыбызны бәрә-бәрә сораган кешеләр инде алар безнең әйтсәм. Нык талантлы кешеләр, нык талантлы музыкантлар безнең һәм шуларның Люсепа белән Рөстәм абыйның уллары безнең команда булуына без бик шатбыз. Аллаһка шөкер. Рәхмәт сезгә. Талантлы балалар үстергәнегез өчен. Алмазларның концертын калдырганыбыз юк. Арчадан килдек. Сез гади алмазларны яратып тыңлаучы тамашачы. Алмаз минем юбилейны алып барган иде, менә шуннан бирле аралашыбрак яшибез инде. Искиткеч, сезнең гаиләгездә менә шундый матур чәчәк. Без сезгә матур күңелле кишләр телибез. Ә сезнең бүген нәрсә телисегез килә Зөлфирәгә? Бәхете булсын. Хатын-кыз бәхете, сәламәтлек, уңышларыңа югары үрләргә үрләсен. Алмаз белән бәхетле матур тормыш кичерсеннәр.
үзе репетицияларын ясый, үзе һәрбер кунагын өендә каршылаган кебек шулай җылы итеп каршылап, барсына да өлгерә алмас Мирзаянов. Хәлләр ничек? О, мин нык борчылам. Мен менән дә. Ярый инде ничек инде шундый гәүдәң белән, шундый буйсының белән. Я кичкәнә алып ярамый. Тонуста чыгара керек, сәхнәгә бирәк тә дөм бер шатыр китереп чыгара керек. Алла бирсә, кичәгедән дә яхшырак, кичәгедән дә әйбәтрәк, яхшырак итеп эшләргә кирәк. Бүген чөнки минем хатынымның туган көне. Иң беренче бүген иртән таң ату белән нәрсә уйладың хатының турында? Йоклау турында ничек кирдән ятып йокларга мөмкин дип. Икебез дә тордык та, ничек дип әйтим. Сәгатькә карап, әлбәттә ятып торырга була икән әлдик тә, ял итәргә була. Чөнки без 4тә генә яткан идек. 3 сәгать кенә йокы җитми сәхнәгә чыгып эшләү өчен. Уяну белән нинди теләкләр җиткердең Зөлфирәңә? Әйтә безгә сер итеп кенә әйтеп китәле. Кичтән әйтеп куйдым. Нәрсәләр телисең бүген Зөлфирәңә? Зөлфирәмә телим, минем ничек дип әйтим, гомер буе минем сөеклем булып, минем илһамландыручым булып, минем яшәү мәгънәсен булып яшәргә, минем генә түгел, безнең Алла бирсә, Аллаһ биргән булса туачак сабыйларыбызның әнкәсе булып, мине әти итү бәхете аннан да тора бит инде. Тулга газапларын кичерүче нәкъ менә хатын кыз авырлыгы аңа, иратка җиңел ул. Шуңа да менә шушы бөтен башыбызда булган хыялларны һәр иртә бергәләп теләгән теләкләребезне Аллаһ Тәгалә ишетсен иде, яртысын гына булса да бирсен, бик әйбәт булачак. Искиткеч, мин аның сөйләгәненә үзем иреп китәм. Шундый тирән мәгънәле эштәлекле итеп сөйли белә бит у күңелләргә үтеп кереп. Алмаз Мирзаянов, әлегә без сиңа 10 шарт телибез, әйдә әзерлән. Инде тамаша алда көтә һәм тамашадан иң күңелле мизгелләрне сер итеп кенә тапшыру. Мин Роза Хәйруллина сезгә барсын да җиткерәчәкмен дуслар. Шуның өчен безнең белән бергә калыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, бүген инде Зөлфирәнең туган көне булгач, аңа шундый матур бүләкләрне инде әле тамаша башламаган, тапшыра башладылар. Менә беренче торт, иң зурысы бугай монысы. Диета дип сөйләнәбез, нинди диета монда? Җәмәгать, ашыйбыз Алла бирсә. Бу торт әле иң зурысы. Инде Зөлфирә маңа тик Ставка белән китерделәр, бу хәләл. Бернинди консервантларсыз, бернинди нәрсәләрсез дип әйттеләр, бик мактап. Специаль минем туган көнемә Лилия исемле кыз җибәрде доставка. Искиткеч, бизәлеше дә. Безнең иҗатыбызны бик яратучы кыз бала бу. Шундый бик матур, бик зур торт җибәргән. Үзем шикелле зур. Эй, үзең син. Әйдәгез, киттек дуслар, монда әле тортлар тагы да бар. Безгә Люция Мусина, Рөстәм абый Закировның хатыны, җырчы. Үзебезнең Татарстанның. Люция Мусиның бүләге бу әйме? Фирза Мортазин, ул инде там монда иң беренчеләрдән булып килгән кунагыбыз. Флюрапаның кызы Фәридә апа Флюрапалар бүләк итте. Ишетми калган булсагыз, Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновларның концертларының оештыручысы, администраторы Флюрапаның бүләге. Безнеке генә түгел, бик күп татар артистларының Әнвәр Нургалиев, Илсия Бәдретдинова концертларының Әнвәрдә икенче әнкәм дип йөри бит аның турында. Флюрапа, менә 1000 яшәсене Флюрапа. Алар инде өлкән яшьтә, яшерен батырын түгел, ләкин Флюрапа шикелле булырга әле безгә эшләргә дә эшләргә. аның яшендә безгә шундый энергетика насип итсә иде Аллаһ Тәгалә. Субханалла, күз генә тимәсен берүк. Әйдә мактанулар дәвам итә. Әйе. Тагы да торт дуслар, тагы да игътибар, торт. Тамдырдам. Вау! Бу минем үземнең әнием Сәвия Сайтовнадан. Бик матур бүләк. Искиткеч. Сездә гомумән әйтергә кирәк, Татарстанда менә шулай тортлар бүләк итү бик популяр икән, әйме? Шек, бавырсак, туйларга, мәҗлесләргә, бигрәк тә менә Мөслим ягында, Азнакай якларында, минем якларда, Актаныш ягында. Туйга һәрбер кунак шек белән, бавырсак белән килмәсә, эленчек була ул. Һәм шунысы мөһим, әгәр дә шушы кунагының шәкшәген, бавырсагын мәҗлеснең ортасында алып чыгып күрсәтеп, моны шулар алып килде, басып күренегез әле, рәхмәт сезгә дип әйтмәсәң, ул 30-40 кеше булуга карамастан, шуларның бөтенесен әйтеп чыкмасаң, ул синең туеңа бүтән килми дә. Килми дә, йөрми дә, ул кәли. Юк, шуны әйтәм. Шундый кызык. Шулай бездә үпкәлиләр, безнең күчтәнәшне әйтмәде диләр. Шуңа күрә аны бездә бик мөһим әйбер бу. Бик игътибарлы булырга кирәк монда мәҗлесләр алып барганда, әйме? Всё, бизәнергә затабыз Алмазны. Субханалла, карагыз әле нинди матурлык бу. Карагыз әле нинди күлмәк бу дуслар, ялтырап тора. Мен әйтергә кирәк, анда бик күп күлмәк. Әйдә, Зөлфирәнең үзенә сүзне бирим әле, үзе сөйләп китсен, аңлатып китсен. Әйдә, Зөлфирә. Кайдан бик хыялланаем, Алла бирсә зур үскәчтән Хания апалар, Хәмдүнә апалар шикелле шундый ялтыравык, матур, королевский күлмәкләр киргә. Аллаһ шөкер, бүген көндә шуңга ашты хыялым. Менә шундый матур күлмәкләрне сатып алырлык дәрәҗәгә җиттек дип әйтсәм дә дөрес булыр инде. Менә хыяллар шуңга аша, шуны гына әйтәсем килә. Аллаһ шөкер, бездә Хәмдүнә апалар шикелле матур күлмәкләр киеп җырлый алабыз. Тамашачыларга шундый күлмәкләрне күрсәтә алабыз. Аллаһ шөкер, Аллаһ шөкер. Аллаһ шөкер, мин әлбәттә сезнең шундый дәрәҗәгә менеп җитүегез белән сезне котлыйм, әйме? Алайда сер дип кенә тапшыруны әйтә әле, иң кыйммәтле күлмәгең ничә сум булды?
86 мең. Әлегә ансыз да скидка белән булды. 86 меңгә алып кайттым мин бер күннәкне. Алып кайттан кайдан? Менә бу Мәскәүдән алып кайттым. Мәскәүдән. Сез Мәскәүгә бер-ике көнгә генә тиз генә качып кына барып килгән идегез. Ярты көнгә бардык. Ярты көн бардык, ярты көн кайттык. Бер көн булып чыга була инде, юлы белән бергә санасаң. Зато нинди нәтиҗә, нинди уңыш? Рәхәт булды. Мısında Мәскәүдән алып кайттык, бысында барсында Мәскәүдән алып кайттык. Бысы үзебезгә тектерелгән Казандан алган күлмәкләр барсы да. Бөтенесе дә тамашачыларыбыз өчен, сезнең өчен, телевизор караучыларыбыз өчен барса сезнең өчен дип эшлибез. Инде гадәттә әйтергә кирәк, хатын кызы аның бит инде чыгымнары күбрәк була. Синең костюмнарың, синең күлмәкләрең күпкә чыгымлырактыр инде алмазлыгына караганда, әйме? Күпкә чыгымлырак, күпкә. Ну, тектергән вакытта безнең барыбер да алмазның костюмнары теге шалбар белән костюм булгачтан, аныкы тектерелгән вакытта нигәдер кыйммәткәрәк чыга. Ә минеке сатып алган вакытта нигәдер кыйммәтрәк чыга. Мин ул әйберләрне бик аңлап бетермим әле, ни өчен шулайдыр? Бит инде белмим, аңламыйм. Әле ул әйберне аңларга безгә ираграк булай. Зөфирә, алмаз акча яклап ничек теге менә син кыйммәтле күлмәк күрдең ди. Аласың килә дим. Син киңәш итәсең алмаз белән. Ул рөхсәт бирәме сиңа? Ничәрәк үтәсез? Эшне дә алмаз белән киңәшләшмичә. Үзем әйтәм, иң беренче чиратта шулай Зөлфирәнең шундый бик яхшы ягы бар. Теге Союзхан шикелле ялтыраган ниткәнгә кызыгып, сорамыйча алып беренчедән шулай дип алыйк әле дип теңкәгә тигән юк. Шубыдыр нидер. Килесенчә мин үзем әйдә шулай дип алдык мисаң. Әйдә менә моны алыйк әле. Менә монда кирәк бит дип әйтергә яратам. Юк дигәндә бар инде. Менә Мәскәүләргә барып, кыйбатлы күлмәкләр алып кайттык әле. Иң мөһиме ул матур булсын. Ул матур булгач, миңа рәхәт. Аңа сокланып карасалар, минем күңелем тыныч. Ул күбрәк елмаеп дигән сүздә Алмаз бүтән булдырган мөмкинлекләрен эшли минем бәхетле итәр өчен. Шуны аңлаган өчен дә Рәхмәт. Бу гаиләнең талантына, бу гаиләнең ишендә булган шундый матур сафлыкка, мәхәббәткә, шулай төренеп кенә, шулай сөенеп кенә бүгенге репортажны эшләргә Ходаем насыйп итсен. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә, ерак Үзегезгә рәхмәт. Икәнегез өчен. Үзегезгә рәхмәт. Әйдә, алга таба дәвам итәбез, дуслар. Менә хөрмәтле тамашачылар, сер дип тапшыруының тугры дуслары. Ниһаят, Алмаз һәм Зөлфирә Мирзаяновларның Казан шәһәрендә Уникс концертлар залында шаулап гөрләп икенче көн инде концертлары башланып китте. Бүгенге концерт ул аеруча матур булачак. Чөнки нәкъ бүген Зөлфирә Мирзаянованың туган көне. Аның бүген 25 яшы юбилейга карагыз әле тамашачылар, нинди матур алкышлар белән каршы алалар. Әни кеше үзенең улын ничек итеп тасвирлар иде? Менә нинди ул сезнең өчен? Шул кадәр мөстәкыйль, кичкенәдән үк. Һәм бар эшне дә булдыра ала торган. Хәтта эшли белмәгән эшендә булдырып эшли ала, җиренә җиткереп. Бер кайчанда эшләп карамаган эшендә. Бик горур, чын мәгънәсендә ират дип әйтәсем килә. Хатын кызга бары тик хатын кызым эшен генә эшләргә рөхсәт итә, ират эшен ул хатын кызга эшләтергә тырышмый. Һәм әйтергә кирәк, шигырь иҗат итү сәләте Алмазга сездән бирелгән, шулай бит? Шулайдыр дип уйлыйм. Менә Алмазның шигырь сөйләү чыгышларына сезнең карашыгыз ничек? Сез аны күбрәк тәнкыйтьлисезме, күбрәк мактыйсызмы? Күбрәк мактарга тырышам. Кешене инде гаепләсәң яки начар якларын тапсаң, ул инде сүрелергә мөмкин. Шуңа әзрәк үсендерү тору кирәктер дип аңлыйм инде кешегә. Мин Алмазның әнисенең туганы булам. Мин шулай ук Сорман ягыннан килдем, Җәлил бистәсеннән. Атап, менә шушы концертка дип, Зөлфирәне тәбрикләргә дип, без аны бик яратабыз, шуңа күрә килми кала алмыйбыз берничектә. Апа кеше булгач, димәк, сез Алмазны бала чагыннан күзәтеп килдегез, ничек итеп үскәнен, әйме? Ниндирәк холыклы бала иде ул бала чагында Алмаз? Әйдәгез әле, безгә сер итеп кенә сөйләп китегез әле. Алмаз ничек дип әйтим инде? Ул 15 яшендә мәктәпне битерде бит инде ул, 10 классны. Шуңа күрә тырышып булмас, алай бетерә алмаган булдыр, наверное. Алмаз ул шул кадәр туган җанны. Ул үтеп киткәндә, безнең якта булганда бер вакытта кирмиш калмый. Ул әнисенең акасы белән йөрде башта. Ул ака бәләкәй генә Алмазны беләсез бит инде, тоже бик бәләкәй инде ул.
Бик бәләкәч кенә инде алмаз. Бик бәләкәч кенә инде ул, әйе. Шул аканың аның номеры да бик крутой, 116, килеп туктый да, Галия апа, тукта әле, сиңа багажникта нәрсәдер бар иде, кирип китә, шума теге багажникка. Әтегендә кырда, багажникны ачкач та белдерү тора. Алмасның концерт була дигән белдерү тора. Алмас, мен әйтәм, концерт куясың. Галия апа, хыял бит инде. Әйе, менә шул хыялын тормышка ашырды. Аннан соң Зөлфирә белән кушылу аларның бик нык көчләндереп җибәрде икесен. Как будто алмазың да үзенең бүген юбилее дип әйтерсең дә. Минем юбилей елы бу елда шулай ук юбилей елым. Минем дә 7 августта 35 яшым тулак биргән булса. Шуңа күрә киринде монда гайда менә шушындай. Тәмдә искиткеч бүләкләр, уңга карасаң да бүләк, суга карасаң да Кыйын бүләк. ТВ каналы шундый матур бүләк итте. Бик зур рәхмәт. Һәм инде әлбәттә минем соравым буенча клип менә әйттеләр бит, Зөлфирә үзе аерым җырчы бит ул. Аерым җырчы булып минем кулыма килде дә, минем белән бергә ул дуэтный җырчыга әйләнеп китүен теләмим. Алдагы көннәрдә үзенең җырлары белән танылу яуласын, чөнки бергә җырлаганда ул безгә яраклашырга кирәк, бер-беребезгә тавыш мөмкинлекләре кысыла. Үзе җырласын, иркенләп җырласын, рәхәтләнеп җырласын, тамашачыларын сөендерсен дигән зур теләгем чынга ашып килә ала бирсә. Арттан басып торганда хәтта аерылык та түгел. Сезнең кашыгызда дуслар, Зөлфирәнең бер туган апасы Әлфирә була, шулай бит? Ничек кайфләр, Әлфирә, дулкынламыйсың ой хәзер? Бик дулкынланам хәзер. Сез беренче тапкыр сәхнәдә аның белән, Зөлфирә белән дуэт җыр башкарасызмы? Без кичкенә чакта бергә җырлый идек. Хәзер мине җырлаганым юк инде. Мин хәзер өйдә декретта. Менә бүген шулай Казанда, бүген кичә шулай Казанда выступать итәбез икебез. Чыгыш ясыйбыз. Кичәге чыгышыгыздан соң нинди хисләр тойдыгыз? Бик курыктым инде. Чыккачтан гына җырлап чыккачтан гына әзрәк җиңел сулап куйдым. Менә хәзер тагын шулай бик каты дулкынланып торам. Көтеп үземнең чыгышымны. Сезнең кайсыгызның тавышы кешерәк, Зөлфирәнеке, сезнеке? Зөлфирәнең. Зөлфирә шундый батыррак айме? Җырлау сәләте кемгә бирелде аңа? Аларның әтиләре җырлый иде. Алар икесе дә, ике кызым да безнең бик матур җырлыйлар. Әтиләре дә, әбиләре дә бик матур җырлаган. Менә шулардан күчкәндер дим инде. Мин үзем җырлый белмим. Ләкин кызларым җырлый, Аллага шөкер. Нурлар сибел, син дә апам бергә көләсең. Йөрәк түрендәге сүрләремне тик син генә бара беләсең. Алмаз гел менә шундый ул. Гел мине шундый хәлгә калдыра теге начар түгел. Менә әкиятта булган кебек кенә булды менә мин әлеге нәрсәләр җырлаганым, нәрсә сөйләгәнне берсен дә белмим. Билләһи дә әйтәм. Мин искиткеч сокланып күзәтеп торам. Син элек сөйләргә куркам диядең сәхнәләрдә. Син хәзер шул хәтлек элек дә син матур сөйлидең миңа калса. Шундый эчтәлекле итеп тизеп барсын да онытмыйчы җиткерә белеп сөйлисең. Мин бүген әйттем, Казан белән сөйләштем. Мен әйтәм, мин дә авыл баласы, сез дә авыл балалары. Шуңа күрә мин сезнең янында кылтаеп, кыланып, басып тормыйм. Кем булыптыр кыланып, мин бүген үзем булам. Шуңа күрә бер-беребезне беренче аңларбыз әле дидем дә, Казан мине аңлады. Шул гына, мин бүген үзем булып җырлыйм да сөйлим дә, Алла бирсә. Шунлыгың белән син безнең күңелләрне яулап аласың да, Зөлфирә. Син ничек бар шундый ихлассың, сафсың. Һәм күзендә, тәнендә бер дулкынлану хисе юк. Мин шаккатам шундый кешеләргә. Дулкынламый бит, ә? Дулкынланам. Күренми генә торгандыр. Мин елап беттем сәхнәдә. Менә бу виноват. Менә бу кеше. Менә. Иң гаепле кеше. Иң гаепле кеше бүгенге тантананың гаепле кешесе. Алмаз Мирзаянов. Бик зур рәхмәт сезгә. Әүди. Давай, киттем. Ошатабыз. Всё, булды. Алмазың менә сезгә ошаган, әйдәгез әле 3 сыйфатын әйтеп китик әле тамашачыларга. Алмаз бик акыллы, бик төпле. Аннан соң әле ул бик хыялый да, нечкә күңелле шулай ук. Алмаз бөтен кешегә игътибарлы, бик хөрмәт итә безне. Без дә бик яратабыз Алмазны. Зөлфирә белән шулай гел бергә парлы ömür кичерсәләр ярар иде. Менә шулай үзе бара, үзе шунда коридорда барган, уңайдан туфлиләр кия. Син тормышта да миңа калса шундый җитез өлгер улаймы, Зөлфирә? Төрле чак була инде. Кай вакытта теге хатын кыз бит инде ул төрле чагы була.
Кай вакытта бик җитез, кай вакытта әзрәк кенә без уйланып китәбез дә, нәрсә сөйләгәнебез, нәрсә эшләгәнебез дә белмибез. Шуңа күрә төрле вакыт була. Андый вакыт чакларда мине Алмаз бай селкетеп ала. Алмаз әкренәк торган вакытта мин аны бай селкетеп ала. Сез шулай бер-берегезне атуландырып, бер-берегезне шулай селкетеп кенә, төрттереп кенә яшисез шулай бит. Алла исә сезнең гаиләдә 10 яшь айырма дип әйтәләр безгә. Дөрестән дә беренче вакытта бик авыр булды дип әйткәннәр. Без Алмаз шуның кадәр бала күңелле кеше, ә мин бала. Син бик акыллы һәм шуның белән туры киләсездер. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Мин киттем. Озатабыз. Хәерле кичләр сиңа, Адилә. Әйт әле, син Зөлфир апаң белән Алмаз абыеңның кайсы җырын нык итеп яратып тыңлыйсың? Бурамда туздырып. Әйдә безгә җырлап күрсәт әле, беләсеңме сүзләрен? Бурамда туздырып, тырта җигале, яйлык төнендә. Мин яратам. Кайсы җырына бу чәчәк гөлләмәсен әзерләп куйдың? Менә алай булай минем җырны җырласалар чыгарып бирәмен дип торам. Синең җырың да бар алар репертуарында. Минем җырлар бит ретро җырларга әверелеп бара. Бәлки халык сорау буенча җырлап куйсын. Шулай ук алга, артка, уңга, сулга эй чабып йөри борчыла бу апа. Кем буласыз дигәнем үзең атып китсен әле. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Мин Алмаз Зөлфирәнең Казандагы администраторы булып торам инде. Бөтен татар эстрадасының әнкәсе. Алар сезнең турында шундый матур җылы сүзләр сөйләп киттеләр. Төрле артистлар белән, төрле гаиләләр белән яшисез әйме? Ә менә бу гаилә нәрсәсе белән аерылып тора сезнең өчен? Бу гаилә үзләренең таланты белән әле беренче мәртәбә, тәүге мәртәбә менә шу Уникс концертлар залында инде бик куркып кына килгәннәр иде. Курыкмагыз, мәйтәм, 2 көн тутырабыз, концерт бик матур булачак дип. Үзләре дә тырышлар. Тырыш яшьләр инде вообще. Бик уңышлар аларга. Киләчәктә дә шушылай тулы заллар белән матур иттереп әле эшләргә булсын. Дуслар, киемендә киеп, өлгерелмәдә җиренә җиткереп беләсез нәрсә өчен җавап килде. Нәкъ шушы җырына Зөлфирәнең халык ничек кул чабыр микән ди. Менә шулай, менә Зөлфирәсен бөтен тәне, бөтен күңеле белән яратып, борчылып, хәсәрлекләп кенә тора торган Алмаз Мирзаянов инде ул. Канәгатьне чабалармы Алмаз? Аллаһка шөкер. Ой. Нишләп нәкъ бу җырга син алкышларны көттең? Хәмдүн апабызның җырлый алмыйча калган җыры бит, Кәккүк җыры. Аеруча дулкынлану белән бүген беренче тапкыр сәхнәгә экраннарыбызга Хәмдүн апаның фотографиялары белән бергә тамашачыларыбызга Хәмдүн апаны оныттырасы килмәй бит. Ул онытыла торган кеше түгел әлбәттә, шулай да күрсәтеп, аның турында сөйләп торасы килә барыбер да. Шуңа күрә аеруча дулкынлану. Бу зур җаваплылык бу җырны җырлау. Справилась. Аллаһка шөкер, рәхмәт. Котлыйбыз. Рәхмәт. Зөлфирәне киләсе чыгышына әзерлиләр, бизәндерәләр. Бүген инде менә махсус сине бизәндерүчеләрне чакыргансың, шулайбы Зөлфирә? Бу безнең бик күп самый шундый топовый артистларны татар эстрадасыннан түгел, рус эстрадасында да бизәндерүче, ясап чыгаручы, чәчләрен дә ясый, битләрен дә ясый, настроение дә ясый Вера Григорьева. Безнең красавица. Верага рәхмәт. Зөлфирә, гомумән тормышта син бизәнергә яратасыңмы? Ой, мин бизәндергә яратам күбрәк. Үземне бизәргә түгел, кешене бизәндергә миңа ничектер ясарга, аларны матурлатырга миңа күбрәк ошый. Ә үзем мин бизәнгәнгә килгәндә керфекне үстереп, теге кашны әзрәк кенә буятып куям да миңа шул җитә. Ә кайда яшәп ятасыз? Мин белән былтыр без сезгә сер итеп кенә тапшырып Уфа шәһәрендә эшләгәндә, анда әле сезнең әниләрегездә яши идегез әле. Карантин вакытында без авылда тордык. 2 бозау үстердек. Аны Алмаз көлеп сөйли инде, атнасына 3 тапкыр ашата идек дип, вакыт булганда дип. Аннан соң инде без менә шу бозауларны хәл иттек дә киттек Царёвага. Безнең менә концертның графиклар бик тыгыз. Әни янда да гел торып булмый. Әни янда минем бер туган апайларым кайтып, шулай чиратлашып, атна ахырында бит инде апайлар кайта, атна башында без кайтып, әнигә булышып, шулай ярдәмләшеп яшәп ятабыз, Аллаһка шөкер. Без хәзер Царёвада яшибез, безнең фатирыбыз бар безнең. Өйләнешкән вакытта ук алып ремонтлар ясап куйган инде без аңа. Менә илһамны иҗат итәргә көчне каян алып яшисез Алмаз белән? Бер-беребезне илһамландырып торабыздыр инде без. Табигатьне бик яратабыз. Вакытыбыз булуга без табигатьтә чыгып китәбез.
Җәй көне инде без бөтенләй урамнан кірмибез диярлек. Таң ату белән чыгып китәбез дә урамга, төн җиткәндә генә керәбез. Шулай эшләр эшләп, туганнарыбыз белән менә шулай итеп җыелышып утырырга яратабыз без. Элеккегечә инде җырлашып, уйнар уйнап, ничектер менә шул вакытта күңел күтәренке була да иҗатта итәсе килә. Аннан соң иҗатташ дусларыбыз белән еш күрешергә тырышабыз, чөнки элеккеге мин китаплар укыганда хәзер бит мәсәлән җыелышып утырганда гайрәт саталар бит инде күбесенчә. Әлеге кешеләр алар ничектер бер-берсе белән фикерләр алышканнар. Менә без дә үзебезнең иҗатташ дусларыбыз белән менә шундыйрак концерт куйсак ничегрәк булыр микән, мондый кыенлыклары бар, тегендәй рәхәтлекләре бар дип, шайтыр фикер алышырга бик рәхәт Аллаһ шөкер коллегаларыбыздан менә дигән безнең Аллаһ шөкер. Ашыкмыйча гына, уйланып кына сәхнә артларыннан пайда булды дип әйтик әле үзебезчә татарчаймы? Илһам Шәриф сезнең каршыгызда. Якташлар, үзебезнекеләр, бурайлылар, бик шатмын сезне күрүгә. Рәхмәт, үзегезне күрүгә бик шат. Рәхмәт инде. Мирзаяновлар концертында ни эш бетереп йөрисез? Концертка килдек, махсус шәһәрдә кунакка. Бирәп каты иҗатларын яратам. Бирәп каты Мирзаяновны Алмазның иҗади матур дип алып барганнар. Әдәби телдә. Һәм инде сез әлбәттә Хамдуна апа Тимергалиева иҗатыннан аның истәлегенә багышланган Зөлфирә Шайдуллина башкарган җырында бүген бик дулкынланып көтеп торгансыздыр, шулай бит? Видео материаллар бирдем. Бүген шуны карадык, шуны да карадык. Нинди теләкләр җиткерәсегез килә бүген бит Зөлфирәнең туган көне дә? Алдагы тормышта инде иҗади бәхетләр, сәхнә бәхете. Алдагы тормышларында матур гына әйтеп, бәләкәчләр табып, матур гына әйтеп бергәләп яшәгән насыйп булсын аларга. Иҗади уңышлар үргә һәм үргә. Игълан итер өчен генә шушы матур пиҗаманы кидеңме, Алмаз? Чөнки мин анда чыкмадым, әле сәхнә артынан игълан итү өчен генә шулай киендем. Чөнки сәхнә һәр вакыт матурлыкны сорый, сәхнә артыда матурлыкны сорый, тәртипне, тәрбияне сорый. Мирзаяновлар гаиләсенең концертында шундый искиткеч матур кунаклар, сезнең каршыгызда гүзәлләрдән гүзәл Шибәр, мин аның һәр вакыт матурлыгына сокланам. Ул безнең Рафина Ганиуллина, һәм аның тормыш иптәше безнең якташыбыз була бит әле Башкортстанныкаймы? Рәзил Камалов. Хәйрле кичәр сезгә янәдән. Кешеләр шул хәтлек рәхәтләнеп ял итеп, Алмаз белән Зөлфирәнең концертларыннан шундый ләззәт алып утырабыз. Рәхмәт аларга чакырганнары өчен бик рәхәтләнеп концерт карыйбыз. Гомумән сез бер төркемдә эшләргә туры килмәдеме? Әйе, без бергәләп бер сәхнәдә чыгышлар ясарга туры килде. Бик шундый яхшы җылы хатирәләр калдырды безгә Алмаз белән эшләү, шундый күңелле кеше, үзебезнең кеше. Әлегә хәтлек аралашып, шул хәтлек ул һәр вакыт ярдәм кулы суза торган кеше, без аны бик яратабыз. Эшкерсез булу белән, шундый талантлы булу белән biz аны бик яратабыз. Киләчәктә дә бик зур уңышлар телибез. Бүгенге көндә алар дөрестән дә бик матур баскыч үзләренә алдылар һәм менә шушы баскычтан югарыга гына менергә булсын дип теләп калабыз. Амин. Безнең авыл малайларына авылча булу белән шуй, культуралы булу белән дә шуй. Гомумән бик күркәм концерт. Бүгенге концерт бик матур, үзенчәлекле татар моңа, татар көе. Концерт вообще шәп миңа шуй. Бик концерт ошый, шундый күңелгә үтеп керерлек, бигрәк тә менә әтисе турында җырлаганда прям җылап утырдым. Шуның хәтле прям иштәлекле концерт. Иремнең апасы тизенә язып алган иде менә. Бик тә киләсем килде, теләгем белән килдем. Аларга шушы иҗади тормышларында зур уңышлар телим. Бик яратып килдем, бик ошый. Исән сау булсыннар, бәхетле булсынар, тигез гомер итсеннәр. Бездән теләк шул аларга. Ничек кайфләр бүген? Концерт ошыймы? Нинди бәя биреп утырасыз Мирзаяновларның концертына? Искиткеч, шундый искиткеч бәйрәм, искиткеч концерт. Шайдуллина дигәнгә генә ачуым килмәйме Мирзаяновны? Ачуым килми, ул бит инде минем фамилиям, әтиемнең фамилиясе. Алмаз тыңласа менә әйтерләр, өстәп шунда Мирзаяновны өстәми дип әйме? Юк, өстәми дигәннән мин иремнең дә фамилиясын йөртәм, әтиемнең дә фамилиясын йөртәм. Шуңа күрә Алмаз аны 2 ел элек үзе әйтте, бабаймның фамилиясын юк итәргә ярамый диде. Шуңа күрә син Шайдуллина Мирзаянова булып калды диде. Зөлфирә, гомумән тормышта Алмаз белән менә берәр сыйфатыгыз бер-берегезгә шамаса, берәр кыламышыгыз, сез шундый күзегезгә карап бер-берегезгә әйтәсез
ишеттегезме? Без хәзер элегрәк әйтсәк, хәзер инде без күз карашыннан ук аңлыйбыз, нәрсә ашыйбыз, нәрсә ашамый. Барыбер да яши өйрәнәсең икән инде ул бер-берең. Әле Алла бирсә, күрәселәребез алда, яхшы мизгелләр генә булсын, шуңа күрә ничек дип әйтим, шушы күз карашларыбыздан только яхшы әйберләрне генә аңларгасын ярап Ходаем. Алла бирсә. Мин әзерләнмин. Амин. Яра. Без сине озатабыз. Менә шулай инде дуслар, сәхнә арты ул шул хәтта кызыклы. Җырчылар белән уралаша гына башлыйсың, аларның чыгышларының вакыты җиткән. Әлдә алар аңлап, рәхәтләнеп безнең сорауларга җавап бирәләр. Чөнки алар ихласлар, чөнки алар саф һәм чиста күңеллеләр. Безнең Зөлфирә Шәйдуллина Мирзаянова һәм Алмаз Мирзаянов. Хөрмәтле тамашачылар, сер итеп кенә тапшыруы үзенең эшен дәвам итә. Һәм сезнең каршыгызда менә бу артында басып торган шарлар кебек шундый якты булып, балкып иҗат итүче безнең яраткан Татарстанның халык артисты Фирзә Рабый Муртазин. Хәерле кичләр сезгә. Сәмсез. Сезне Мирзаяновлар концертында күрүгә тагы да шаккаттым, сөендем, шатландым һәм моның бәләкәй генә тарихы барлыгында ишетеп калдым. Әйдәгез үзегез сөйләп китегез әле. Без кем вакытта Зөлфирәгә 17 яшь булгандыр. Bu da bizim rayonda Salantıga indir bir şundi kişili tavuşlu kız jırlı. Kim meyten bu? Şimdi şundi kız diler indi. Meyten nik üzerine reportajı kişi jırlan jırlıydım. Yüzün kuşetemez kardiler. Meyten sen mi kızım? Sen misiniz? Hicar abi. Meyten kişi jırlan jırlıysın. Yazmışsınız bit. Uşulay bit indi. Yazmışsınız bit. Meyten yazam. Şundan bir jırlar öttü. Anasın yok kavat şıraşkaş bir yana yaz. Bir de her sonagan vakitte bir 19'lar jır. İcat ettik bildim ben ama. Şuna göre ol, çünkü yaxşısıga jır yazıga rəxət. Maxsus onun tavuşuna qarab yazasın. Anlasın indi mənə. Almazğa da bir işə jır belə gittim. İkinci sezonga hazırlayıb olanı. Alarga diştib etdim. Üzümüzün balalar şekilli. Менә бүген нәкъ ромашкалар җырын, әйме, Зөлфирә башкары сез баянда уйнадыгыз. Аның bir kızık хәле бар инде. Ул без ромашкалар җырын миңа язып биргән күптән. Нора җырукка туры килмәделәр. Мәйтәм кызым баянга җырла. Bizge konakka kildiler Almaz bilen Zülfirə. Şuna oturabız indi. Tuttuk da jırlaybız. Ana benim xatımla ile çirib algan. Ana Instagram'a kızım koygan. Xalıq şu vaqtda aytayıq endi. Konsertlar jırlab qaraganda bayanga da endi. Xalıq bizdə bir iki şey keldir indi. Duraydı söylübüz indi. Fizlər Murtazin oylaganda yaxşıрақ ey. Ул аны шақыра алмасын, чөнки битен гастка мен шақыра алмыйлар. Бундай туган көндә ике концертка мен килдем, биктиреп, шақырганнарына шатланып. Һәм менә бүген сәхнәдә без аны инде башкарды, халыкка шады була инде. Бик шәп, бик җылы кабул иттеләр аккышларына караганда. Шуңа күрә дә Зөлфирәләргә рәхмәт. Алмаз белән икесенә. Бүген Зөлфирәнең дә туган көне түгел. Мин аны сәхнәдә әйттем. Алмазның да туган көне бит эске. Ул бер гаилә бит инде. Менә алар әле ничәнче җил бергә яшиләр. Менә мин хатым белән 44 ел яшим. Шуңа күрә ул алгайган сайын бер-береңә якынаясың. Шуңа күрә мин аларга телим бәхетле урыш творческий гомер һәм бәхетле гаилә тормышы. Шулай ук телим. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Алмаз Мирзаяновның бер туган апалары Алина һәм Айсылу. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Ничек инде ул ике кыз бала арасында дип әйттем инде. Шулай итеп Алмазның үсүе. Әйдәгез әле бергә искә алып китик әле. Алмаз үзе бер көлеп сөйләгән, кызыл калки киеп үстем мин дип. Шулай туры килдеме? Туры килгәндер инде. Иркәләгәнсездер инде апаегызны, шулай бит. Бүтән җирдә аны ярдәм бирә идек инде. Гомумән менә Алмазның кеше чактагы холкы һәм хәзерге холкы аерма бармы? Бәләкәй чакта бүтән төрләрне бергә эшлидек инде. Хәзер дә Аллаһка шөкер бик тус. Мин уларак булгангадыр инде, мин күбрәк аерымрак йөргәнмендер. Аларның хәтерләмим, этлекләр эшләмәгәнмен микән? Әйдә бер аның шундый исегездә калган бер хәлен искә төшереп сөйләп китик әле тамашачыларга. Миңа калса бик кызык, Алмазның үзенә дә кызык булыр ул. Булда ул аны хәзер дә искә төшереп сөйли. Көтү көтәргә бергә чыккачтан, барыкмахырлы уйнарга ярата идек без. Элекке бүкләп куя торган бәләкәй кашлар бар, шуны алып чыгып, шапкага үләннәр кыстырып, чәч кисәбез дип кискәндә миннән колагым кискән имәзрәк. Сезнең Айсылу? Минем исемдә калган хәзер әйтәм. Нинди генә эш эшли башласа да, ничегрәк җайлырак эшләргә микән дип техникадан берәр шундый җайлырак способ уйлап табып
эшләп ташлый шул эшләрне. Алмаз Зөлфирә, без сезне яратабыз. Сөйләм, берсеннән берсе матур чыгышлар белән үрелеп бара бүгенге шундый бәйрәм тамашасы. Алмаз Мирзаяновны сольный үзенең номерлары бик күп тамашада. Әйтергә кирәк, талантлы кеше, бар якын талантлы инде. Зөлфирә җырлап кына калмый матур итеп сөйли, Алмаз матур сөйләменә кушып матур итеп җырлый. Аллаһка шөкер, субханалла, күзләр тимәсен дип генә әйтәсе килә сезгә. Бүгінгі тамашашылар, искиткеш тамашашылар жиылған бүгін. Туған күн болғанғамыздан шул хатык шаугыр келіп отырар. Бүгін енді екінші күн 12 концертлар залында 1000-лік зал. 70% келерге ярый, һәм менә шушы 70%-быз безне яратып, хөрмәтләп килгәннәр. Бик зур рәхмәт хөрмәтле тамашачыларыбызга. Монда Уфа тамашачыларда карыйдыр әле безне, шулаймы? Тиздән Алла бирсә, Алла биргән булса, сезон биткәнче сезгә шушы концерт тамашабызны тәкъдим итәчәкбез. Алла бирсә, әле безнең апрель айында Башкортстан буйлап гастрольләребез көтелә. Biz sizni kutib qolamiz, tuzumsizlik bilan rahim etdingiz, yaraymi? Rahmat dingizlar. Nice yıllar indi, yıllar yazar. Nice kızlar boşa gittiler. Vakıtlıca boşa gittiler de, bütünlüğe taşlap gittiler. Исебез китеп шундый хисләнеп тыңлап торабыз Алмазның шигырь сөйләгәнен. Нинди хисләр кичерәсең Алмазның синең шигырь сөйләп басып торганда? Әле генә минем ступор булды, чөнки экран катып калды. Барсында уйлап барсы өчен борчылып торасың бит инде. Съемкалар көндә шундый низаклар булганда бик рәхәт түгел инде. Ну, все нормально, Аллаһка шөкер хәзер. Алмаз шигырь сөйләгәндә мин аны бирелеп бетеп тыңлыйм. Вообще матур сөйләп атам. Шулай бит. Әлбәттә, сүзләр юк. Аңа тиңнәр юк шигырь сөйләү буенча ират алып барышлар арасында дип әйтәсем килә. Ә менә репетициялар вакытында әйме ул битен шигырьне сез бергәләшеп сөйлисезме гомумән? Ул миңа сөйли. Ул үзе аны берничә кат сөйли ул шигырьне. Теге чисты ул әйтә инде, менә мин монда килеп тыгылганча сөйлим дә аны. Әгәр дә ул минем күз яше чыгара торган шигырь булса, значит ул сәхнәгә чыгарга тиешле шигырь була ди. Әгәр дә бернинди дә хисләр юк икән, мин аны сөйләп тә тормыйм. Була шундый матур шигырьләр. Ну, ятлап та булмый, сөйләп тә булмый. Ә була шундый үзе гади генә шикелле. Ә шундый күңелне тия торган. Миңа багышлап. Kimnedir süyüp yürüp de bu suyu yolgan bulsa, izlep de tabalmay, dil verip biter giden, şun suyu demin duymuşa, mincirden gider giden. Seyrek güzelden, eş Аша бии генә сезгә инде. Җиткерәсем килә үземнең хисләрне, бу җырны белмәгән, җырламаган кеше юк. Бу Алмаз Мирзаяновны миңа калса, татар башкорт дөньясына таныткан җырдыр. Уфалла диергә, Алмазга да беребезгә дә насыйп булмасын. Рәхәтләнеп, эй Аллаһкаем, ярдәмеңне бир дип кенә яшәргә, көчле итеп, алар кебек дөрес фикерләр белән матур дөрес юлларда гына йөргә язсын. Күрешигәле, күңелемнең бар дөньяны кышып, балын гөлләренә күмәрмәле, онытык та тормыш салкыннарын, ялгыш кына бер күрешигәле. Күрештек, Аллаһка шөкер, килдегез, араныграк дип тормадыгыз. Ничек инде шундый кешеләр чакырганда килмәк ди Алмаз? Минем сиңа бер генә сорагым бар. Бетте чыгасым бар. Булдымы ни? Ярый. Нинди нәтиҗәләр синең гаилә тормышында? Безнең буйдак егетләргә бер-ике киңәш кенә биреп кит әле. Озакка сузып йөрмәгез. Ошаган кыз бар икән, тотыгыз да өйләнегез. Килмә дисәк, барыгыз. Юк дисә, әйе дигез. Киттем. Шәп. Алмаз Мирзаяновтан сезгә барлык буйдак, ирекле егетләргә киңәшләр ярыймы? Менә шулай хөрмәтле дуслар, салютлар белән тәмамланды безнең Алмаз һәм Зөлфирә Мирзаяновлар туган көн тамашасы. Зал басы алкышлый, матур җылы хисләренә аларны тулыландыра, чөнки бүген әйтергә кирәк, Алмаз да Зөлфирә дә һәм һәрбер бу сәхнәләрдә чыгыш ясаган артист чын күңеленнән барлык җылысын, барлык таланты чын күңелдән һәрбер тамашачыга бүләк итте. Ә без чемпионатыбызда бу искиткеч матур, җырлап дуэтка
izgi матур уйлар, яктылык, мәхәббәт, кышынды соклангыч, кышынды якты булып калуларын телибез. Уңышлар, без сезне яратабыз. Сиритеп кенә тапшыруы, һәм аның авторлык барышыбызны хәерле сезгә. Киләсе матур очрашуларга тиклем. Пока-пока ди.